Кариев исемендәге яшь тамашачылар театрында премьера. Шекспирның данлыклы әсәре Ромео белән Джульеттаны сәхнәләштерәләр. Премьера алдыннан театрда гадәттәгечә эш кызу. Артистлар сәхнәгә чыгуга дулкынланып әзерләнә. Ә без ул арада алар белән сөйләшеп, кәефләрен, әзерлекләрен белешергә булдык. Бүген бит инде премьераның беренче көне. Әйбет. Ничек соң сезнең менә үзегез? Кәефләр ничек, әзерлек җитәрлек дәрәҗәдә булды дип уйлыйсызмы? Аллага шөкер, ул спектакль һәр вакытта җитеп бетмәгән кебек инде, ул эшли тагы да ниндидер үзеңнең рольләреңне арттырасың, роль өстендә барыбер эшлисең. Бүген эшләдем дә, чыктым да, уйнадым түгел. Ул үзеннән-үзе әкертенәп менә шулай байый ул әкертенәп. Мин уйныйм монда князьны. Дөресрәк әйткәндә, мин князь дип әйткәч, мәйтәм, ничек инде мин князьны уйныйм. Бик борчылдым, әйтәм, хәзер нәрсә миңа мыеклар, сакаллар ябыштырырлар микән дип уйладым инде. Икенче көнне әйтәләр, Хәлидә апа, әйдә, иртәгә репетициягә, әйтәм, мин менә князь. Әйе, Хәлидә апа, князь син буласың, ди режиссер әйтте. Шуннан соң кайтам инде, интернетны актарам, может, әйтәм, княгинядыр инде. Юк, князь диделәр. Миңа режиссерның беләсезме нәрсә бер сүзе җитте. Хәлидә апа, сез мэр города. Менә уйнагыз мэр городан, и все. Бүгенге спектакльгә премьерага әзер микән? Әзер, әлбәттә. Без бит инде хәзер монда ялгышмасам айдан артык әзерләнәбез. Көне-төн әзерләнәбез. Бу бер алдау әйтәм, көне-төн әзерләнәбез. Иртән киләбез дә шул сәгать 10-да, 11-ләрдә кайтып китәбез. Ничек соң анда режимда эшләү? Мондый режимда эшләү җиңел түгел. Кичкә хәтле эшләү авыр булды. Ишеткәнемчә, сезнең төнгә кадәр репетицияләр барган бугай. Барды. Әзер инде, әзер. Куркыта әлбәттә, тырышабыз, эшлибез, һаман эзләнәбез. Булдыра алырбыз дип ышанам. Эйсур Юлаевич, ни өчен нәкъ менә Ромео Джульеттаны сәхнәләштергә булдыгыз? Беренчедән Шекспир, бу классика әсәре, шуга бу театрда, яшьләр театрында ошондай бик матур һәм кызганыч пьеса, спектакль, тарих булырга тиеш дип уйланык һәм шул һөйләшүләрдән һуң килештек бу пьеса турында һәм менә ниһаять бүген премьера, шуга минең уйлавымса бындай спектакль яшьләр театрында булырга тиеш. Төп рольне башкаручы Булат бүгенге премьерага әзер микән? Әзер. Куркытамы? Дулкынландырамы? Әйе, әлбәттә дулкынлану бар. Без сезне көчкә тоттык. Шулай инде премьера алдыннан шулай була инде. Бу безнең грим бүлмәләренең берсе. Биредә кызлар үзләренең рольләренә инде әзерләнеп утыралар. Ничек кәефләрегез? Әйбәт. Әзерлекләр ничек? Әзерлекләр бара, Аллага шөкер, кәефләр безнең бик әйбәт. Монда нинди рольне башкарырга әзерләнеп утырасыз? Нинди рольләр? Мин Джульеттаның әнисе Капулетти ханым ролендә. Үзегезне әзер дип уйлыйсызмы? Белмим, барыбер әзрәкенә андый курку бар, ансы. Борчылулар, сәхнәдә ничек үземне күрсәтермен, тамашачы ничек мине кабул итер дигән шундый уйлар белән утырабыз инде. Мин менә кадагый әйтеп китте инде. Капулетти ханым кадагый ул минем. Мин Ромеоның әнисе булам. Без аның белән теге була алмый калган кадагыйлар ролен башкарабыз. Әзерлек җитте дип уйлыйсызмы? Әзерлек җитте, Аллага шөкер. Без бик әйбәт эшләдек. Вакытны карап тормыйча, сәгатькә карап тормыйча, көннәр буе репетировать иттек, репетициялар булды шуңа күрә. Вакыт җитте, Аллага шөкер. Бу һәрбер премьераны куйганда, һәрбер премьерага әзерләнгәндә дә шулай буламы? Әллә бу башкорт режиссерының гына шундый кагыйдәләреме? Юк, һәрбер спектакльне чыгарганда һәрбер режиссерның үзенең таләпләре, үзенең ниндидер бер определенный кагыйдәләре бар эшләгәндә, режиссерның инде аның менә шундый үзенчәлекле җагы бар. Ул менә безне жарата. Сәгать 10-га кадәр тотарга шулай итеп 11-гә кадәр. Короче, пока что җиренә җиткереп эшләмибез, безне җибәрүче юк. Безнең Казан артистлары белән эшләү авыр булдымы сезнең өчен? Һәрбер театрда үзенең ниндәйдер кыенлыклары бар. Ул артистларга кайсак бәйле, кайсак ниндәйдер теге постановочный
вакытында ниндейдер шул мәсьәләләр туа. Бер спектакльдә шундай катмарлы һәм кызыклы процесс. Унда бөтен нәмәләр буталган, теге илһамлы сактар да бар, ниндейдер теге кыйын сактар да бар, килеп сыкмаган сактар. Шуга әлбәттә был спектакльдә шулай ук репетиторлар әйткәндә төрле моменттар булды, ләкин иң мөһиме теге ниндейдер үзеңнең идеяңды сәхнәгә сыгарып, теге шул кимәлдә үзең хыялланган кимәлдә сыгара алдыңмы, юкмы, шул мөһим дип уйлыйм инде. Бу спектакльне әзерләгәндә иң авыры нәрсә булды? Гомумән, нинди спектакль чыгарсаң да, һәрбер спектакль үзенчәлекле, үзенчә авыр. Бу спектакльнең авырлыклары да булды бит инде. Бу бит инде бик шундый зур роль, кичкенә роль түгел. Төп роль. Авырлыклар булды инде, ул һаман бара авырлыклар, ләкин без изләнәбез ничектер. Нәрсә белән бәйле ул авырлыклар? Yo, дөрестән дә сүзләр бик күп. Хореографиягә килгәндә, хореография, миңа хореография өлешләре бик ошый. Мин хореографияны бик яратам. Хореограф та искиткеч, Ольга безнең белән эшләде. Режиссер да искиткеч, аның белән дә җиңел эшләүе. Нәрсә дип әйтим, менә сүзләргә килгәндә, бу бит шигъри формасында язылган. Шекспир әсәре. Вот шул мәсьәләсе инде. Авыр дип әйтмәс идем, бу минем өчен яңалык. Индидер. Вот шул ни генә инде. Иң авыры минем өчен ул да булса, нәрсә дим икән инде? Менә карагыз әле, күз алдына даже килми. Әле авырлыклар булмый. Әле бар да җиңел бирелде. Әле сезнең бәлки үзегезнең Ромео булып уйныйсыгыз килгәндә. Юк, минем Ромеоны уйныйсы килмәде, чөнки мин аны гомумән үземдә Ромео ролендә күрмим. Мин күбрәк яратам теге күңеллерәк, шундый комедийный рольләрне уйнарга. Шуңа күрә дә мин аның дусты. Һәм инде мин Режиссер сезне аңлап биргән бу роль. Ул әлбәттә режиссер килде, күрде дә, карады да, сразу әйтте, все, булды, син мен Валя. Иң авыры әлбәттә материалның шундый булуыдыр. Чөнки бу Шекспир, чөнки бу Ромео, һәм бу актер өчен бәхет һәм шул ук вакытта имтихан, бик зур имтихан. Шуңа күрә хисләр шундый. Безнең Казан артистлары белән инде бергә эшләгәннән соң, сезнең күңелегезгә аеруча хуш килгәннәре, якын булганнары да бармы инде хәзер? Ул әйтеп теге любимчиктарды, миңа калһа, мин тырыш актерларда яратам. Улар теге ниндейдер Безнекеләр тырышмы соң? Тырыш әлбәттә. Һәм тырышлыгы булган һәм битараф булмаган актерлар охшай. Чөнки бар ул кайсак шундай актерлар, уларга ысынлап та Шекспирмы ул, я булмаһа бер икенче автормы, уларга бер төрле кызык түгел. Менә бу насар күренеш. Актерлар улар ысынлап та битараф булмаһалар, уларга кызык булһалар, үзләренә ниндейдер яңы кызыклы тәҗрибә тупларга мөмкинлек тапалар, әлбәттә, бу кайвет. Ярый, бик зур рәхмәт сезгә. Уңышлар.